Дуслар, сәлем. Татнюста қонақта яратқан жершібіз Дилә Нигъмәтуллина. Дилә, исәнмесез? Сәлем. Исәнмесез, сәлем. Әлбәттә, инде соңгы яңалыклар турында сөйләшеп үтәсе килә. Ул борыныгызга операция ясату булыр. Моның төп сәбәбе матурлыктан, әллә инде башка сәбәпләр дә бар идеме? Төп сәбәбе, дөресен әйткәндә, сәламәтлектә. Мин инде килгән сайын, аларга үземнән врачка геләйтәдер инде, миңа менә перегородкамда төзәтергә кирәк инде. Соңгы 2 айда инде мин теге дарулар була бит, борынга сиптирә торган. Шуннан башка гомумән йоклап китә алмыйдым. Берничә ел элек борында сынган иде. Төзәтәсе килә дип йөридем инде. Ләкин инде төзәтсәң дә була, төзәтмәсәң дә була дип инде ул алай нык күренеп тормыйдыр. Уйлагач операцияны эшлим дип, хәзер бит инде шулай уйландым да, все-таки эшләргә булдым. Һәм эшләгән инде бер юлы инде пластик операцияда эшләргә булдым. Менә шул гына ул. Тышкы кыяфәтегезгә ияләндегезме? Үземә карыйм да, ничектер сәеррәк кебек иде. Ләкин инде миңа врач әйтте, латиклар бетәчәк һәм борын урынына утырачак. Бу бөтенләй икенче төрле була әле синең борының дип. Социаль челтәрләрегездә игътибар иттек. Анда язылучыларыгыз төрле фикердә. Әйе. Кемдер хуплый, кемдер инде негатив сүзләрдә яза. Тамашачылар да ничектер ике фронтка бүленде. Кемдер әйтә, ниһаять операция эшләдегез, мин моны күптән көткән идем дип язучылар да булды хәтта. Һәм киресенчә, сезнең индивидуальность үзгәрде, менә шушы борын аркасында гына мин сезне яратадырым дип. Миңа калса, минем чын тамашачыларым мине ничек булса да кабул итер дип уйлыйм инде. Күптән түгел генә абыем Булат белән без хәзер аралашмыйбыз дип әйттегез. Бу дөрес сүзләр идеме, әллә инде уйлап чыгарылган хәл идеме? Без абыем Булат белән аралашмыйбыз дип әйтмәдем. Абый белән сиңел проекты тәмамланды дип әйттем. Димәк, инде бу тулай тәмамланды. Әйе, абый белән сиңел проекты тәмамланды. Һәм мин үземнең постта да әйттем, менә һәр әйбернең ахыры булган кебек, абый белән сиңел проекты тәмамланды дип әйттем. Чынлап та дөрес, бу хайп түгел. Миңа моны аңларга һәм моны үземә кабул итәргә бик авыр иде, бу чын. Һәм мин моңа бик озак килдем. Абый белән без бик озак килдек, чөнки инде без бик күп еллар бергә эшләп килдек һәм безгә менә шушы проектны бетерергә чынлап әйтәм, бик авыр иде. Бик күп сәбәпләре бар. Без аның турында инде артык ачыкламадык, ачыклыйсы да килми. Просто мин шулай дип әйтергә туры килде. Чөнки кеше бит инде инфоповод дип әйтәләр бит инде, бу ниндидер бер инфоповод булсын дип, без моны инде тамашачыга бу информацияны чыгардык. Чөнки халыкка теге җиткермисен икән син. Халык бит инде белсен. Шулай бит.